Якында гына яшәгәч, Кондратьевлар көндә Урицкий паркына чыгарга тырыша. Яшь гаилә бер бүлмәле фатир өчен җәен 3,5 сум түли, кышын 8 меңгә җиткән шаклар булган. Коммуналь хезмәтләр өчен бәя арткач, акчаны ничек яңа калдыру турында уйлый башлаганнар. Будем максимально. Электр суга игътибар итәрбез дип уйлыйм. Утны кичкенә яндырып, суны да мөмкин хәдер астытарга туры килер. Тарифлар ел сайын арта. Быелгысыда Россиянең барлык төбәкләренә кагыла. Иң югары тариф 6,5%, Чечняда, Татарстанда 4%. Ненец автономияле округында бәя 2,4% артачак. Чагыштыру өчен республикабызның узган елгы тарифы бу саңа тәңгәл килә. Коронавирус сәбәпле Дәүләт Думасы депутатлары тарифларны узган елгыдан арттырмаска дигән тәкъдим белән чыкты. Хөкүмәттә бу башлангычны карадылар, әмма эш шуннан ары узмады. Бірде киметмилер, кимету ягында түбә зарплатларны арттырмыйлар, бірде. Ол пенсияны анда бирергәме, мында бирергәме, үзеңә тотаргамы, дару алыргамы бер капчык. Күп артмаса ярар инде. Пенсия бик күп түгел. Бер пенсияны кая бүләсең. Үз өебез белән торабыз инде, анда балалар килә инде, экономия ничек экономия була инде. Балалардан жалеть итеп торып булмый инде. Әлегә җәй шиллә иссе булса да, көзге суыкларга да күп калмады. Коронавирус сәбәпле торак коммуналь хезмәт тармагына авырга туры килә ди белгечләр. Былтыргы тарифлар калса, кышка тиешенчә әзерләнеп булмый. Шул ук вакытта кешеләрнең дә керемнәре нык кими, ә кайберәүләр бөтенләй эшсез кала. Дөньяны басып алган шир бәя арттыруны туктатмый. Республика буенча уртача тариф 4%-ны тәшкил итә. Саннар районы шәһәренә карап үзгәрә. Сәбәп урнашкан урында һәм һава торышында. Иң түбән тарифлар буенча беренче урында Яршаллы. Хәтердә Балтач районында җылылык тарифлары югары иде. 1 гигакалория өчен 2300 сумнан. Киләсе елның гыйнварына кадәр бурыч бар дип борчыласы юк. Фатир өчен түләнми калган әҗәткә штраф та салынмый, су яки газны да эзмиләр. Коммуналь хезмәт күрсәтүчеләр исә чыгымнарын исәпли. Эш ай дигәндә Татарстанда алар 2 миллиардтан арткан. Постановление. Кызганычка бу карар еллар буе әҗәт җыючыларга тагын да иркенәергә мөмкинлек бирә. Тәҗрибә күрсәткәнчә түләүчеләр гел түли, аларга вакыт чигерү кирәк түгел. Шулай ук халыкка исәпкә алу җиһазларын урнаштырырга тәкъдим итәләр. Ул чакта су, газ, электр күпме тотылса, шуның кадәр генә түлисе. Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.